Аю. Аю бик зур һәм авыр хайван. Ул яхшы йөзә, бик оста итеп агачка үрмәли. Беләсеңме, ул шул кадәр көчле, бер сугудан теләсә кемне йыгып салырга мөмкин. Безнең урманнарда көрән аю яши. Аның тәпиләре юан, башы зур. Аю йырткыч хайван. Ул бишәкләр белән туклана, бик оста итеп балык тота. Шулай да җиләк җимеш, орлыклар, үсемлек тамырлары да ашый. Бигрәк тә бал ярата. Кыш көне аю урманда йөрми. Өнендә тыныч кына йоклый. Йоклаганда ул тәпиен ялап куя. Юк, ашыйсы килгәнгә түгел. Кыш көне аюның табанындагы тиресе алышына. Иске тире төшкәндә бик нык кычыта. Аю тәпиләрен ялап, тирене думландыра һәм иске тиренең төшүен җиңеләйтә. Шулай да, көздән яхшылап ашамаса, аюның тамагы ашарга да мөмкин. Бу вакытта ул уянып иненнән чыга. Вакытсыз уянган аю бик куркыныч. Кыш ахырында ана аю бала таба. Гадәттә ярты килограмм авырлыктагы 2-3 аю баласы туа. Туганда аларның күзләре дә күрми, колаклары да ишетми әле. Тәннәре юн белән капланмаган була. Алар әниләренең җылы кочагында рәхәтләнеп йоклый. Әниләренең тәмле сөте белән тукланып, яз җиткәнче зур булып үсә. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.